Кешке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Автопилотлы тракторлар һәм авыл хуҗалыгын цифрлаштыру. Менә хәзер супер ранний кәбестәләрне җыя башладык. Аннан соң инде кышлыкка саклый торган, башын тишә торган кәбестәләрне җыябыз. Татарстанда узган 40 көннәрендә нинди яңалыклар белән шаккатырдылар? Рания Абдрахманова. Модернизациядан соң Котлыйбыз, менә яңа цехлар, яңа производство, әлбәттә монда күп көч кергән. Казан сөт комбинатына яңа сулы шырдылар. Уңайлыкларга президент нинди бәя бирде? Бу хакта тулырак Руслан Сундинов. Балаларына 6 көннән кайтарга тиеш булса да, сүзендә тормый. Я бы хотел, чтобы дети жили именно со мной. Болгар кызлары төркеменең солисты Айгөл Зәйнуллинаның балаларын кайтару буенча суд утырышыннан Шулпан Касыймова. Сезне депутат тыңлый. 3 ел инде путевка да алганым юк, дарулар да алганым юк. Халыкның агзарларын Рәнзилә Гафиятуллина да тыңлап кайтты. Автопилотлы тракторлары, бөртекле культураларының яңа сортлары ауыл хуҗалыгын цифрлаштыру. Бүгін Татарстанның Лоиш районында 40 көннәре башланды. Анда агросәнәгать тармагындагы иң соңгы яңалыклар ачык һавадагы форматта тәкъдим ителә. Бу безнең быелгы уңыш. Киштәләрдә кәбестә, кыяр, помидор, кабак. Бу Лаеш районы Нарманка авылында үскән яшелчәләр. Үзебезнең туган җирдә үскән үзебезнең яшелчәләребез. Менә хәзер супер ранний кәбестәләрне җыя башладык. Аннан соң инде кышлыкка саклый торган, башын тишә торган кәбестәләрне җыябыз. Монысы чит ил роботы. Япониядә җыелган, Швециядә камилләштерелгән. Сауганнан соң сыерларның җиленнәрен эшкәртү җайланмасы. Татарстанда 2 агрофирма кызыксыну белдергән инде. Специальное дезинфицирующее средство. Махсус дезинфекцияләүче мәддә белән эшкәртә, җиленне төрле авырулардан саклый. Буларның барысында 40 көннәрендә күрергә мөмкин. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов барысында тәфсилләп карап чыкты. Удобрение поступает сразу под корни растения. Ел сайын күргәзмәдә бөртекле культураларның яңа сортлары тәкъдим ителә. Балкыш исемле сорт. Күрсәткечләре бик яхшы. Бигрәк тә уңыш буенча. 60-тан югарырак центнер 1 гектардан. Монда 6 төрле сорт. Крахмалы танго дигән сортның 20%-ка җитә. Аннан соң аларның теге потенциалы урожай уңыш бирү буенча, әгәр дә су сиптергән чиракта 600-650 центнер һәр гектарыннан алар бәрәңге бирергә сәләтле. 40 көне кысаларында махсус программаларда катнашучыларга грантлар да тапшырылды. Быелга барлыгы 1 миллиард сумга якын акча каралган. Әйтик, Әлкидән Мустафиннар эшен башлаучы фермерлар. Авылда яшибез, безнең абыебыз шөгыльләнә. Аның 10 башка фермасы бар, 2 фермасы бар, берсе буш. Шуңа икенчесенә без уйлаштык та, анда 30 в аренду алырга, арендага алып, анда 30 баш сыер үстерергә җыйнабыз. Бу грантлар тормышка ашканнан соң безнең 500-гә якын эш урыны барлыкка киләчәк. Һәм инде 2400 савым сыеры, 2500-дан артыграк мөгезләре терлек, 1,5 миллион кош. Алар бөтенесе дә безгә мөмкинлек бирәчәкләр фермерларның үсешен тагын да арттырырга. Агросәнәгать комплексының 4000-гә якын белгече монда үзенә кирәкле яңа технологияләрне таба ала. Барлыгы 160-тан артык оешма үз хезмәтен тәкъдим итә. 5 ел дәврендә без шушы эшне алып барабыз. Әлбәттә монда бик кызык әйберләр күрәбез. Шуңа күрә киләчәктә дә шушында җыелып яңалыкларны күрергә насыйп булсын. Перед нами впереди стоят очень серьезные вызовы. Безнең алда зур бурычлар да тора. Үзебездә орлыклар булдыру, Россия сортларын ясау терлекчилектә селекция һәм генетика тармагында эшлисе бар. Татарстан сыра ясый торган арпа үстерү һәм эшкәртү буенча да эшли башлый. Бу хактагы килешүгә бүген кул куйдылар. О сотрудничестве между правительством Республики Татарстан. Эфес оешмасы белән төзелгән әлеге килешү нигезендә Татарстан арпаны сату күләмен 40 тапкыр арттырырга тиеш. Эшлекле программа кысаларында төрле түгәрәгестәләр һәм остаханәләр планлаштырыла. Аларда агросәнәгать тармагындагы төрле әһәмиятле мәсьәләләр турында сөйләшәчәкләр. Әйтик, авыл хуҗалыгын цифрлаштыру, экспортны үстерү һәм техника паркын яңарту. Лаиш районыннан Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Тәүлегенә 500 тонна продукция җитештерәләре бүгін яңартылуның беренче этабыннан соң Казан сөт комбинаты ачылды. Аны торгызу өчен 1,5 миллиард сумнан артык инвестицияләр кирәк була. Хәзер предприятие республиканың үзебездә җитештерелгән продукция белән тулысынча тәэмин итә алачак. Яңартылган заводны Руслан Хөснетдинов күреп кайтты. Сөттің температурасын хезмәткәрләр шулай сәгать сайын тикшереп торалар. Ул 5-6 градус чамасы булырга тиеш. Чтоб не скисло, чтоб все параметры совпадали.
Бүген яңартылган Казан сөт комбинаты эшчәнлеге белән Рөстәм Миннеханов танышты. Хәзер цехларда барлык җайланмалар да өр-яңа. Әле берничә ел элек кенә завод бүлгенлеккә чыккан иде. Были времена такие, когда уже предприятие вообще оказалось на дне, и вот появился в 2017 году инвестор. Шын көңелдән бүгенге вакыйга белән котлыйбыз. Менә яңа цехлар, яңа производство, әлбәттә монда күп көч кергән. Инвесторларга зур рәхмәт. Заводны яңадан эшләтеп җибәрү өчен 1,5 миллиард сум акча тотыла. Хәзер биредә тәүлегенә 500 тонна сөт җитештерәләр. Шималны Татарстаннан да, чит төбәкләрдән дә алып киләләр. Продукция төрле. Менә бу модернизациядән соң яңа оборудованиелар кайтты. Сөтне күбрәк җитештерә башладылар һәм качественнерәк. Жирный творог бар. Мәсәлән, майлылары 5%, 9%, бар обезжирка 0% инде жиры. Яшьләр күп килә безгә. Менә хәзер яңа производство белән безнең югары белемнәр белән киләләр яшьләр. Теләкләре зур, өметләре күп. Аллага шөкер. Әлеге инвестор үз продукциясын Россиянең 70 төбәгенә чыгара. Быелдан Казан сөт комбинаты агрохолдингына кергән оешма товарны хәтта Кытайга ук җибәрә. Хәзер ислам илләренә дә озатырга җыйналар. Моны Рөстәм Миннеханов та хуплый, ярдәм итәргә ышандырганнар. В первую очередь это Арабские Эмираты. Иң беренче чиратта бу гарәп әмирлекләре Сауд Гарәбстанына чыгу, бу илләрнең хәләл продукция белән тәэмин итәргә телибез. Заводта модернизация эше алга таба да дәвам итәчәк һәм 2021 елда төгәлләнергә тиеш. Шуннан соң биредә 1000 кеше эшли башлаячак. Руслан Судинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Туган телләрне, мәдәни мирасны ничек сакларга, милли сәясәткә кагылышлы дәүләт стратегиясе ни рәвешле тормышка ашырыла. Россия һәм чит илләрдә 1000гә якын галим бу хакта Казанга җыелып сөйләшә. Башкалада антрополог һәм этнологларның 13нче конгрессы ачылды. Анда катнашучыларга сәламләү сүзләрен Владимир Путин һәм Рөстәм Миннеханов юлый. Татарстан президенты билгеләп үткәнчә, игелекле туганлык иң яхшы байлык дигән мәкалгә тугры калып, без дәүләт милли сәясәтенең нигездә торган таләпләрне тормышка ашырабыз. Быелгы конгресс антропология һәм этнологияны үстерүгә зур өлеш кертер һәм безнең илдә барган социаль мәдәни күренешләргә уңай тәэсир ясар дип ышанам диелә әлеге сәламләүдә. Пленар утырышта тагын нинди фикерләр яңгырады? Антрополог һәм этнологларны Гөлназ Сайфетдинов тыңлады. Утырышка килүчеләр үзләре дә төрле милләттән, кайсы төбәктән туган телләре нинди булуга карамастан конгресста уртак мәсьәләләрне күтәрәләр. Милләтләр арасындагы татулыкны, туган телләрне саклау. Фәнни форумны Владимир Путинның сәламләү сүзләрен укудан башладылар. Подчеркивает значимость. Галим һәм белгечләрнең бәйләмәсе, аларның фәнни фаразлары Россиядә милли сәясәт стратегиясын тормышка ашыруда бик мөһим. Форум бүген җәмгыять алдында торган проблемалар хакында югары дәрәҗәдә фикер алышу мөмкинлеге бирә. Кешеләрне нәрсә берләштерә? Тору урынымы, бер милләттән булуымы, бер телдә сөйләшүме? Галимнәр үз күзәтүләрен, тикшерү, сораштыру нәтиҗәләрен тәкъдим итәчәк. Мы, практики, должны воспользоваться тезисами и итогами дискуссий ученых по заявленным повесткам для того, чтобы воплотить в реальной жизни, использовать и уберечь себя от возможных ошибок. Милләтара мөнәсәбәтләр Россия өчен катлаулы, четерекле, мөһим мәсьәлә, көндәлек эш таләп итә. Шул вакытта һәр заманның үз таләпләре, яңа карарлар да кирәк диләр. Шулай да асылда толерант мөнәсәбәтләр ятуына сызыклыйлар. Не только я, и не только я важен. Тормышта үзең генә түгел, башкалар да бар. Син үзең турында гына уйларга тиеш түгел. Милли үзаң булу әйбәт, әмма тискәре нәтиҗәсе булмасын. Халыклар үзләре өчен генә яши алмый, башкаларны да хөрмәт итәргә кирәк. Конгресста 2025 елга кадәр исәпләнгән дәүләт милли сәясәтен тормышка ашыру, туган телләрне саклау мәсьәләләре дә күтәреләчәк. Галимнәр атна ахырына кадәр фикер алышырга җыена. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Айлык керемнең 10ннан берен Чүпкә Лаеш районында яшәүче бер гаилә яңа елдан соң читен хәлдә калган хәзер ятим һәм инвалид балаларга булышучы ханымның үзенә ярдәм кирәк. Бүген алар яклау сорап депутатларга да килделәр. Россия хөкүмәте рәисе Дмитрий Медведевның Казандагы җәмәгатьчелекне кабул итү бүлмәсендәге очрашудан Рәмзилә Гафиятуллина. Танысызмы мине? Ширик гасыр буе ятим һәм инвалид балаларга булышып яшәүче Нурания ханым бүген үзе ярдәмгә мохтаҗ. Хәйрия фонды җитәкчесе ял йортына юллама сорап килгән. Икенче төркем инвалид буларак аңа социаль пакет тиешле, әмма андагы ташламалардан файдалана алмыйм дип зарлана. 3 ел инде путевка да алганым юк, дарулар да алганым юк, так что мне наверное, откажусь. Медицина, торак, коммуналь хуҗалык, эш хакы, ташламалар, проблемалар төрле, әмма аларны чишәр өчен күп очракта озак вакыт та кирәкми. Гап-гади аңлату җитә. Беда
одна. Бүтін бәлә шунда кішінің сұрауына тиешлі органнар жауап бермей, халық ярдәм түгел аңлатма сұрапта түрелерге йөрергә мәҗбүр. Рафаэль ага да депутатны күрер өчен Лаеш районыннан ук килгән пенсияның 10-1 чүпкә китә дип зарлана. Пенсия 10 мең булса, 1092 сум без шүп өчен түреләргә генә туры килә. Яңа елдан соң закон буенча шүп өчен кеше исәбеннән түләтәләр. Акашаповлар гаиләсе ишле, йортта 14 кеше теркәлгән. Ул һәм оныклары инде күптән аерым яшәсә дә, һәммәсе өчен түләргә кирәк. Айрат Фарахов мәсьәләне ачыкларга вәгъдә бирде. Депутат дәрәҗәсендә проблема җиңелрәк хәл ителә. Безнең возможностьлар бик күп. Запрос прокуратура, запрос председатель правительства Медведев Дмитрий Анатольевич һәм запрос генеральной прокуратура. Шуңа да күпләр депутатларга соңгы өмет итеп карый. Килә. Кем теге проблемалар белән килә, күбесе, әлбәттә. Кем килә төрле тәкъдимнәр белән, ансы бик кызык. Статистика буенча мәсьәләләрнең яртысыннан артыгын урында ук хәл итеп була ди депутатлар. Иң мөһиме халыкның ышанычын югалтмау. Рәмзилә Гафиятуллина, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Суд приставлары талабы буенча ул балаларны 6 көн эчендә әниләре янына кайтарырга тиеш иде, тик сүзендә тормый. Исегезгә төшерәбез. Болгар кызлары төркеме солисты Айгөл Зайнуллинаның 2 улын элекеге ире рөхсәтсез Россиядән алып чыгып китә. Бу вакыйга социаль челтәрләрдә дә зур шау-шу уятты. Хәзердә балалар Казакстанда. Бүген Казанның Совет районы судында бу эш буенча чираттагы тыңлаулар да үтте. Әти кеше аларны үзе белән яшәргә тиеш дип бара. Ана балаларын кайтаруны сорый. Бүген суд утырышы ябык ишекләр артында үтте, журналистларны кертмәделәр. Айгөл Зайнуллинаның адвокаты сүзләренә караганда, шаһитларның фикерләре дә исәпкә алыныр дип ышаналар. Ишек төбендә шаһитлар үз чиратын көтеп утыра. Бүген Тимерлан белән Әмирханның тәрбиячеләре дә, укытучылары да килгән. Һәрберсенең әйтер сүзе бар. Ләкин аларны суд залына кертмәделәр. 1 сәгатьтән соң тәнәфес игълан ителде. Балаларның әтисе залдан канагать булып чыкса, әниләре Айгөл Зайнуллина күз яшьләрен тыеп тора алмый. Решение суда есть дети. Ул балаларны бәлки август айында алып кайтырмын ди. Суд карары буенча алар минем белән яшәргә тиеш. Ул бу карарны үтәргә уйламый да. Он конкретно говорит, что он нарушил закон. 1 сәгатьлек тәнәфестән соң суд тыңлаулары шулай ук ябык ишекләр артында үтә. Бу юлы шаһитларның фикерләрен дә тыңладылар. Әниләре алганда гел сорашадыр. Минем малайларым ничек көннәре үтте балаларның. Әтиләре килсә дә алай сораштырмыйдыр балалар турында. 2 атналык суд приставлары Тимур Шәрифуллинга балаларны алып кайтырга 6 көн вакыт бирә. Ләкин ул карар үтәлми. Мы не знаем, где дети. Без балаларның кайда икәнен төгәл белмибез. Вакыт әниләренә шалтыраталар. Аларның нинди халәттә икәнен аңлап булмый. Җавап бирүче як һәр вакыт канунга каршы килә. Суд карарларын үтәми. Суд барлык якларны да тыңлады. 3 атнадан яңа утырыш билгеләнде. Бу юл инде балаларның булуы да зарур. Аларның фикерләре дә исәпкә алыначак. На 24 число. Чираттагы тыңлаулар 24 июльгә билгеләнде. Мин үземә 100% ышанып әйтәм, бергә балаларны алып киләчәкмен. Барысы да аларның фикерләрен дә ишетәчәк. Әлегә Әмирхан белән Тимерланның язмышы билгесез. Бу юл әтиләре сүзендә торырмы? Вакыт күрсәтер. Шулпан Касымов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Монда уртак кагыйдәләр юк. Ни өчен артык квадрат метрлар социаль ярдәмнән мәхрүм итә? Бу хакта тулырак реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Бүтән яклар өчен дә отышлы хезмәттәшлек. Сегодняшний день представлено свыше 650 наименований продукции. Татарстанда эшли башлаган яңа системаның өстенлекле яклары хакында Нияз Рахман. Татарча Санта-Барбара. Яңа Гасыр каналы 30 сериядан торган яңа фильм төшерә башлады. Халык карый, жаңа барышабыз. Санта-Барбара кебек 2000 серия булмаса да, күбрәк булыр дип ышанам. Тулрак Гайзат Шаймарданов. Илкүләм проектларны тормышка ашыру өчен төбәкләр эш тизлеген арттырырга тиеш, аеруча җәй айларында, чөнки бу чорда төзелешнең иң кулай вакыты. Бу хакта премьер-министр Дмитрий Медведев бүген Мәскәүдә стратегик үсеш һәм илкүләм проектлар буенча Россия президенты каршындагы Советның президиум утырышында белдерде. Видеоконференция режимында узган җыелышта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнаша. Эшнең тизлеген арттыруга электрон бюджет системасы да ярдәм итәчәк. Аның аша проектлар үтәлеше түгел күренеп тора. Кагаз документ әйләнеше дә кимәячәк. Ведомстволар бу системага тизрәк кушылырга тиеш ди Дмитрий Медведев.
Бүгін Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Словакия парламенты башлыгы Андрей Данко белән очрашты. Словакия делегациясе Татарстанга 2 көнлек эш сәфәре белән килгән, максатлары республикадагы икътисади мөхит, инвестиция мөмкинлекләре белән танышу һәм Татарстан Словакия эшлекле форумында катнашу. Ике арада сәүдә мөнәсәбәтләре елдан-ел киңәя, шулай да хезмәттәшлекне үстерү мөмкинлеге зур һәм парламентара бәйләнешләрне арттыру кирәк диде Дәүләт Советы рәисе. Татарстанда күпме нефть чыгарыла, күпмесе үзебездә эшкәртеләчәк, сәнәгать предприятиеләренә нинди ярдәм күрсәтелә сорауга җавапны бүген Татарстан Дәүләт Советының икътисад, инвестицияләр һәм эшкуарлык комитеты утырышында бирделәр. Депутатлар 2030 социаль-икътисади үсеш стратегиясенә үзгәреш кертүне хуплады. Нефтчеләрнең планнары турында Фәрүзә Мәҗитова. Яңа җитештерү предприятиеләре, технопарклар, инвестиция мәйданчыклары Татарстан казансына керемнәрнең яртысыннан артыгын сәнәгать өлкәсе бирә. Республикада махсус канун кабул ителгән. Аның үтәлеше депутатлар контролендә. Татарстанда сәнәгатьне үстерү фонды төзелде. Ул 30-га 70 исәбеннән төбәк һәм федераль фондлардан финанслана. Узган ел Татарстан предприятиеләре федераль фондлардан 50 миллиард сум субсидия алган. Бу акчаларга 71 сәнәгать мәйданы һәм 14 технопаркта уңайлыклар булдырылган. Бу өлкәдә казанышлар да бар, проблемалар да юк түгел. Проблемаларга килгәндә, махсус икътисади зоналарда яңа ачылган предприятиеләрнең ничек эшләвен министрлык даими күзәтеп барырга тиеш. Аларның кайберсе белгенлеккә төшкән яисә шул хәл алдында. Утырышта каралган икенче мәсьәлә республиканың ягулык энергетика комплексы стратегиясе турында. Документның яңа варианты кабул ителергә тиеш. Анда 2030 елга нефть чыгаруда, эшкәртүдә артырга тиеш дип фаразлана. 2030 елга 24 миллион тонна нефть эшкәртү планлаштырыла. Бу республикадагы күләмнең 60%. Стратегияның иске вариантында бу күрсәткеч әзрәк иде. Парламентның әлеге комитеты бүген үз эшенә йомгак ясый. Депутатларга әлеге чакырылышта хәлиткеч кануннар кабул итәргә туры килгән. У нас не обанкрочено ни одно крупное предприятие. Бер генә зур предприятиедә белгенлеккә төшмәде. Бу Татарстан җитәкчелеге, хөкүмәт һәм парламентның бергә уртак фикергә килеп эшләү нәтиҗәсе. Парламентның икътисад, инвестицияләр һәм эшкуарлык комитеты әгъзаларының бу соңгы утырышларының берсе иде. Эш дәвам итә. Депутатлар 11 июльдә Дәүләт Советының соңгы сессиясе алдыннан тагын бер очрашып сөйләшергә ниятли. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Эшмәкәрләр өчен яңа сәүдә майданы быелның нибары май аенда гамәлгә кергән электрон система инде кулланучыларда зур кызыксыну да уяткан. Эшкә Татарстанның 23 районы һәм 56 оешма кушыла. Электрон майданда хәзер тәкъдимнәр саны 600-дан артып киткән. Нибары 1 ай хезмәт күрсәтүче системада 20 килешү теркәлгән. Ояк киемнәре тегүче эшмәкәрме, әллә инде пешекче Алина Сәфәров үз-үзенә эшләүчеме яңа системага барысы да тигез дәрәҗәдә теркәлә ала. Бер майданда үз товарын тәкъдим итү мөмкинлеге бу. Быелның нибары май аенда эшли башлаган системаның өстенлекләре шактый дип белгечләр. Цена системы по продвижению продукции. Яңа система эшмәкәрләргә теге яки бу продукцияга ихтыяҗ турында мәгълүмат бирә. Монда җитештерүче үз хезмәтен тәкъдим итә. Монда республика җитештерүчеләре кулланучылар ихтыяҗы һәм килешүләр өчен махсус җыентыклар тәкъдим ителә, сатып алуны сайтта 48 сәгать эчендә башкарырга мөмкин. Бу системаны булдыруның төп сәбәбе Татарстан продукциясын таныту. Чөнки бүген республика 50% товарны читтән сатып ала. Без үз эше белән шөгыльләнүчеләр өчен 128 төр хезмәт күрсәтү мөмкинлеге бирдек. Бу эскәмия буяу булсынмы, әллә башка төрле хезмәтме, юридик яки физик зат, КамАЗмы, шәхси компаниямы, аерма юк. Без сезгә логин һәм пароль бирәбез, ә сез үзегезгә клиентлар эзли аласыз. Ой ярым эчендә генә әлеге майданчыкта республиканың 23 районыннан 56 предприятие файдаланган. Монда йөзләрчә төр товар һәм хезмәт күрсәтү исәпләнелә. Иң мөһиме, бу майданга керү өчен чикләүләр юк. Система ЕИС, дәүләт заказы һәм аграриястрда теркәлгән барлык кулланучылар өчен ачык. Нияз Рахман, Алмазиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Урам уртасында тәм-том тулы табын Түбән Каманың төзүчеләр проспектында яшәүчеләр үз ишек алдын тәртипкә китерүчеләргә рәхмәтен шулай белдерә. Эшчеләр өчен табын корулар шәһәрдә инде күркәм гадәткә әйләнгән. Аңа Гагарин урамында яшәүчеләр нигез сала. 70-нче еллар хитлары яңгыры камыр ризыклары куелган самавырдан кайнар чәй. Бер ай эчендә ишек алдындагы юлны киңәйткән, пандуслар һәм бордюрларны төзәткән эшчеләргә бүген кадер-хөрмәт. Капиталь ремонтны халык узак көткән. Соңгы тапкыр 90-нчы елларда яңарталар. Төзүчеләр проспектында яшәүчеләр төзелештә хәлләреннән килгәнчә булыша. Машинаны алдылар, йорт тирәсен җитештерергә буштылар. Вот, бу шалткан исем буштылар инде. Мотор гадәткә нигез салучылар Гагарин урамында яши. Узган ел ишегалларын яңарткан төзүчеләрне беренче алар сыйлаган. Все прошло отлично. Мондый эсседә тиз эшләделәр, хезмәтләре авыр. Бераз булса да эшләрен җиңеләйтик дидек. Алар бит читтән килеп эшләүчеләр, өй ризыгы белән сыйладык.
тип-тигез асфальт юл якындагы тернәкләндерү үзәге өчен дә мөһим. Дәваланырга килүчеләр өчен барлык шартлар да бар. Юлда хәзер яңгыр һәм кар суларын үткәргеч торбалар да өр-яңа. Вот этой вот пешеходной дороги ее в принципе не было. Җәяүлеләр өчен юл монда бөтенләй юк иде. Хәзер машиналар кую өчен дә урын бар. Үзәккә ике яктан да кер була. Коляскада йөрүчеләр өчен дә бик уңайлы. Һәр атна сайын бу двор тикшерелде. Әле булган кимчелекләр булса, без аларны бетерү юлында эшлибез. Соңгы 3 елда Түбән Камада 219 ишек алды төзекләндерелгән. Быел тагын 36-сын яңартачаклар. Түбән Кама телевидениесе белән берлектә Рөлә Вәлиуллина, Яңа гасыр каналы. Татарча Санта-Барбара Яңа гасыр телерадио компаниясе 30 сериядән торган ситком сериал төшерә башлады. Ул авылдан шәһәргә күченгән гаиләнең байырга тырышуын кызык итеп күрсәтәчәк. Татар фильмнары өлкәсендә моны зур яңалык дип бәялыйлар. Беренчедән сериалны берничә ел дәвамында төшергә уйлыйлар. Икенчедән павильонда фатир кебек ясалган декорацияләр дә корылган. Кайчан вакыйгаларга корылган беренче ситком сериалны карап булачагын Айза Шаймарданов белде. Тәлинкә вату сериал төшерер алдыннан уңышка юрый торган гадәт. Актерлар текст ятлый, камералар әзер һәм менә беренче кадрлар. Сериалның сюжеты гади авылда ике гаилә, берсендә әби баба, икенчесендә урта яшьтәге балалары. Аларның тауык фермасы белгенлеккә чыга һәм бурычка баталар. Йортларын сатып бер төн эчендә гаилә шәһәрдә фатир арендалый башлый. Тиз арада байырга телиләр. Ситком сериал бердәм сюжетка құрылған вакыйгалар комедиясы. Кадр артында көлгән тавышлар белән ясалган 25 минутлык серия. Бу жанр аеруча Америка һәм Европада популяр. Я рассказываю людям чужие тайны. За это они меня и любят. А татарда әле беренче тапкыр. Бик җиңел язылган, чынлап та менә комедиядагыча язылган, кинога кирәк шикелле язылган шикелле тоела инде миңа, ничектер белмим. Бөтен гаиләне менә монда тота торган әби инде. Уртасы бөтен гаиләнең моторы дип әйтәләр инде. Алар туктаусыз бабай белән эләгешеп торалар. Бабай да шундый теге, әмма ул усаллык белән түгел, яратудан. Рәхәт яшибез сериалына 9 сценарист җәлеп ителгән. Ләбиб Лерон, Хәркаил Зайдулла, Манулла, Рамис Латыпов, Альберт Шакиров һәм башкалар. Һәр бер серияның үз эпизодный планы бар. Ул эпизодный планнар аннары һәр бер авторга өләшенде. Һәр бер автор үз сериясын алды да үзе язды. Моңа кадәр татарча фильм сериалларны фатирларда төшерсәләр, бу юлысы бөтенләй өр-яңа алым. Менә шушындай павильонда төшерәләр һәм монда инде барысы да бар. Нәкъ фатирдагы кебек бу төп зал, ә монда исә йокы бүлмәсе һәм әлбәттә инде кухняда. Монда инде аш-су җиһазлары барысы да әзер һәм булар барысы да бер павильонда. Барда тормыштагы кебек, челтәре дә, балконы да, краннан аккан сулары да. Конструкция универсальный, лего, похожий на лего. Аны сүтеп, икенче урында, икенче конфигурациядә җыеп була. Сериалның аппаратный эшләре. Менә монда режиссер бөтен камераларны күрә, һәм бөтен локацияларны күрә. Монда звукорежиссер эшләячәк, ул теге тавыш белән һәм бөтен язачак. Монда монтажка. Монда бөтен түгел монтажны эшлибез дә, моннан сериал чыгачак. Яңа техника, профессиональ утлар һәм зур иҗат төркеме сериал тулысынча Яңа гасыр каналы хисабына төшерелә. Беренче максат 30 серия төшерү. Аннан соң да дәвам итәргә телиләр. Бу сериалны берничә дистә сериядан дип уйлыйм. Без аны алып барачакбыз, халык караганчы. Халык карый, без аны алып барачакбыз. Ну, Санта-Барбара кебек 2000 серия булмаса да, күбрәк булыр дип ышанам. Инде беренче серияны яңа сезонда сентябрь азагында карап булачак. Айза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Чыгарылышыбызда гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Иң беренче чиратта мин сине бүгенге спорт журналистлары көне белән котлыйсым килә. Һәм инде бүген нинди яңалыклар белән сөендерәсең? Хәерле кич, Фәнис, бик зур рәхмәт котлавың өчен. Бүген безнең бөтен дөнья җәйге студентлар уеннары башланды. Анда Татарстан спортчылары чыгыш ясый һәм инде башка ярышларда безнең егет кызларыбыз медальләр яулап кайтырга да өлгерде. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Автоцентр марка Nissan на Чуйкова заявляет: назначайте свою цену на новый Nissan. Скидка 280 тысяч не предел. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Stockman. Тренды за полцены. Любимые марки одежды, обуви и товаров для дома со скидками до 50%. Улица Пушкина, дом 2. Stockman.
мне снятся эти места. Здесь мои корни. Дом там, где твое сердце. ЖК «Акварели». 17 минут до Казани. Акварелидом.ру. Живи ярко, живи в акварелях. Агровыставка «День поля» в Татарстане со 2 по 4 июля. Более 150 поставщиков сельхозтехники, оборудования, кормов, удобрений. День поля в Татарстане. У вас заканчивается полис ОСАГО? Сделай расчет стоимости в Астроволге. Цены на полис автострахования вас приятно удивят. Теперь в Татарстане. Приглашаем агентов к сотрудничеству. Лазерная коррекция зрения 18 тысяч рублей за 2 глаза. Клиника Кузлер. 295 94 40. Хорватияда аквабайк бойынша Европа чемпионаты төгәлләнде. Татарстанның Динамо спорт һәм физик тәрбия җәмгыятендә шөгыльләнүче Александр Курамшин анда көмеш медаль белән бүләкләнде. Бу уңыштан соң ул дөнья чемпионатында катнашу өчен юлламага да ия. Студентлар универсиадада ярыша башлады. Италияның Неаполь шәһәрендә бөтен дөнья җәйге универсиадасы башланды. Анда 170-тән артык илдән 8 якын студент катнаша. 30-нчы тапкыр оештырылучы халыкара ярышларда Татарстаннан 18 спортчы катнашачак. Республика вәкилләре 9 төрле стартларда чыгыш ясарга әзерләнә. Суга сикерү, тэквондо, баскетбол, су полысы, теннис, йөзү, волейбол һәм стенд кату. Спортчылар Италиягә киткәнче барлык сайлап алу ярышларын уңышлы узды. Ачылыш тантанасы иртәгә билгеләнгән. Барлыгы 222 комплект медаль уйнатылачак. Студентлар уеннары 14 июльгә кадәр дәвам итә. Мәскәүдә академик ише буенча Россия чемпионаты төгәлләнде. 300 артык катнашчы арасында Татарстан спортчылары 8 медаль яулады. Климент Иванов 1500 метр дистанцияда Россия чемпионы исеменә лаек. Полина Смоленская, Артем Косов та алтын медальләр белән бүләкләнде. Монда уңышка ирешүчеләр август аенда Австрия зорга тиешле дөнья чемпионатында чыгыш ясау өчен Россия җыелма командасына да сайлап алына. Казанда шашка уйнаучы балалар арасында ил күләмендәге ярыш бара. Балалар арасындагы бу турнир иң көчлеләргә генә түгел, хәтта җиңелүчеләргә дә зур мөмкинлекләр ача. Үз хаталарын күрергә, җитешсезлекләрне төзәтергә өйрәнәләр. Төрле төбәкләрдән 200-дән артык катнашчы җыелган. Мин абыем башта уйный башлады шахмат. Шуннан мин күрдем дә бик каты кызыга башладым. Шунда минем дә уйнасы килеп китте. Күпләр өчен бу беренче шундый җитди турнир. Кайберәүләр Казанга зур тәҗрибә белән, бар тик җиңү яуларга дигән ният белән килгән. Безгә инде аның яхшы яклары бар, чөнки без күп балаларны практикада сыный алабыз. Ярышларны иң яхшы тренировка дип әйтәләр. Россиянең башка төбәкләреннән дә бик теләп киләләр. Башкортстан, Удмуртия, Түбән Новгород һәм башка шәһәрләрдән вәкилләр бар. Җәйге каникул ярыш өчен менә дигән чор. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алга таба да Яңа гасыр каналында гына калыгыз һәм исән сау булыгыз. Исәнмесез, Данил Мастерда яңа акция. Июль айында аш бүлмәсенә заказ биргән очракта аш өстәле бүләккә. Барлык мәгълүматны 267-166 телефон номеры буенча яки danilsızık.master.rf сайтыннан белергә була. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш. Бөгелмә, Баулаз, Накайда булытлы 24 градус җылы. Төньяк-көнчыгыш, Түбән Кама, Актаныш, Лабугада сүрән көн көтелә. Яңгырлар булмый, җылылык 24 градус. Төньякта Минзәле, Гәрҗә-Менделеевскида булытлы, ләкин явым-төшемсез 24 градус җылы. Төньяк-көнбатыш, Орча, Кукмара, Балтачта шулай ук явым-төшемсез. Температура 23 градус. Булгар, Бой, Шүпрәледә булытлы, явым-төшемнәр булмый 26 градус җылы. Үзәктә, Чиста, Нурлат, Аксубайда синоптиклар булытлы көн вәгъдә итә. 25 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә температуралар бераз гына түбәнәя. Доктор Осфизра Шилтәринең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблар ярдәмендә 10 якын очрак операциясе дәвалана. Пациентов с жалобами на боль в спине часто направляют к хирургу. Мне уже удаляли грыжу позвоночника, и снова все повторяется. Спина болит, еле хожу, снова направляют на операцию. Что делать? В медцентре «Доктор Ост» передовая технология лечения вместо операции. Уникальный робот помогает вернуть искривленный позвоночник в норму. Грыжа начинает самостоятельно втягиваться на место, освобождая пережатые нерв и сосуды. Боль уходит, возвращается легкость движений. Башкалабызда да булытлы, явым-төшемнәр булмый. 23 градустан 25 градуска кадәр җылы.
Көн батыштан уртача тизиликте жел. Атмосфера басымы түргіміш бағанасының 745 мм шкелеті. Оның шауыштырма шадымалыға 53%. Жердің магнит қырытыныш. Әліге мына шулар сіздің хаватырышы білән Альбина Хабибуллины таныштырды. Кейфләрігіз қарша көтәрінгі болсын. Сау болыңыз.